Dünya студиясында тағын бір қонақ, ол Башқұртстаннан, Башқұртстан татарлар конгрессінің рәйісі, Башқұртстан дәулет жиылышы құрылтай депутаты Захир Хакимов. Исәмі Захир? Исәміз. Захир, сені енді Қазанда білмән кірші сиректір, чөнки Азатлық яшьләр оешмасын җитәкләдең, эшкуар булдың, төрле шундый сәяси акцияларда катнаштың, фиркаларда да катнаштың һәм озак еллар шулай тырышып йөргәч, хәзер син депутат та булгансың. Айдар Галимов та депутат булган. Хәзер менә Башкортстанда шундый үзгәрешләр бит. Соңгы еллардагы үзгәрешләр ничегрәк? Менә 1-2 ел эчендә бигрәк тә яңа президент килгәннән соң ничегрәк кайсы якка таба бераз уңай якка бармы? Менә бу уңай ягы нәрсәдән башланды дип әйтергә була. Хәтерегездә булса, бездә яңа җитәкче, теге Рөстәм Закиев килгәннән соң, ике президентның тарихи дип әйтергә була очрашуы булды Нур татар театрында. Ике Рөстәм, ике Башкортстан белән теге Татарстан президенты Башкортстан татарлары белән очрашу үткәрде. Һәм менә шуннан дип әйтергә була инде теге башланды. Безнең хәзерге көндә татар оешмаларына эшләве җиңелрәк хәзер. Милли мәсьәләләр бармы соң алар? Ничегрәк хәл ителмәгәннәр дә бардыр инде? Ну, милли мәсьәләләр ул бөтен җирдә дә бар. Ул Татарстанда да бар, Башкортстанда да бар, бөтен җирдә дә бар. Шулай әгәр дә инде менә безнең теге Башкортстан турында әйтеп киткәндә, теге иң безнең теге шушы борчыганы, шул тел мәсьәләсе инде үзебезнең теге телебезне саклап калу, кызганычка каршы моның теге төрле сәбәпләр буенча шул ук теге оптимизация дип теге мәктәпләр бетерелә, шулар исәбендә татар мәктәпләре дә кызганычка каршы бетерелә. Шуннан соң Башкортстанда татар теленең статусы беринде дә рәсми рәвештә күрсәтелмәү сәбәпле кызганычка каршы телнең юридически теге яклауы юк. Бездә ике тел, дәүләт теле статусы бар һәм аларны шуңа күрә дәүләт тарафыннан алар якланып килә. Татар теленең беринде дә теге статусы булмау сәбәпле кызганычка каршы кайчакта шушы ике дәүләт телен өйрәнәбез диеп, теге туган тел урынына, теге татар телене урынына шушы дәүләт телләрен укыту, дәүләт телләрен өйрәнү белән алыштыру булган очраклар да бар. Статус бирмәделәр дип үпкәләп, рәнҗеп алай күңел төшенгеле генә бирелмисезме? Милли тормыш бармы? Мәктәпләрдә, мәдәнияттә, районнарда чаралар? Башкортстанда татарлар саны шул ук теге Татарстандагы бер үк дип әйтергә була. Әгәр дә менә элекке халык сан исәпкә алганда бездә шул 1,5 миллион диярлек теге татар яши иде, алар әле дә яшәп килә. Шуңа күрә аны теге татарлар булгач, аларның шушы актив эшчәнлеге дә теге бар. Шуңа күрә мәктәпләр дә бар. Менә әле быелгы гына безнең конгрессның теге эшләре турында әйткәндә, без башладык яңа ел ял итүләре бетмәс борын ук балаларның, укучыларның олимпиадасы булды. Шуны үткәрүдә актив катнаштык безнең Мәгариф министрлыгы белән. Шуннан соң мәдәни чаралар теге бик күп кенә үтә, чөнки бездә талантлы кешеләр күп, шул мәдәни чаралар күп кенә. Мәгариф буенча да төрле чаралар үткәрәбез. То есть былай актив кына эшләп киләбез. Башкортстанда татар оешмалары күп. Алар шулай үзара җыелышып, оешманың лидерлары Уфада сөйләшәләр, ләкин район бүлекләре еш кына я булмый. Менә мин үзебезнең Бишбүләктә җәмгыять оешканга хәтсез, анда Ак калфак дигән генә ишетелә башлады. Сезнең менә оешмагызның район бүлекчәләре бармы? Башкортстан татарлар конгрессларына. Безнең Башкортстан татарлары конгрессы моннан инде бер 17 ел элек төзелгән иде. Һәм шушы төзелгән чакта аның беренче рәисе Хамитов Эдуард Шахович иде. Ул чакта безнең һәрбер районда, һәрбер шәһәрдә конгрессның бүлекчәсе бар иде. Шуннан соң ул киткәннән соң безнең берничә җитәкче алмашынды. Һәм кызганычка каршы дәүләт органнары белән бик теге уртак тел таба алмау сәбәпле әзрәк конгрессның эше дә сүлпәнәйгән иде. Һәм менә яңа республикага яңа җитәкче килгәчтән без шушы эшне яңадан
киңәйтә эшләй башладык һәм менә конгрессның шушы төп эшләренең берсе дип без атыйбыз инде районнар белән эшләү, авыллар белән эшләү, аның бүлекчәләре белән эшләү. Бүгенге көндә Башкортстан татарлары конгрессының һәрбер районда диярлек үзенең бүлекчәсе бар. Һәр районда Әйе, ул әйтеп торам, ул элек үк төзелгән иде. 40лап инде бу. Безнең 70ләп административ бүлекчә, административ деген шуңа күрә безнең 70ләп не бар. Әмма аларның кызганычка каршы теге бөтенесе дә актив эшли дип әйтеп булмый. Кызганычка каршы кайберләре шул элек төзелгән администрация аша теге ул формаль гына рәвештә бар дип әйтергә дә була, бик актив эшләп килмәүчеләр дә бар. Менә элек безнең ул өстән төшерелә иде. Администрациялар аша эшләнә иде ул бүлекчәләр дәүләт органнары тарафыннан. Хәзер инде менә яңа кешеләр килә башлады һәм теге йөрәге белән шушы милләт өчен җанып торган кешеләр безнең милли хәрәкәткә килә башлады, шул урындагы, райондагы җитәкчеләргә. Һәм шуңа күрә менә шатланып әйтә алабыз, кайбер районнарда безнең бүлекчәләр даже бездән дә күбрәк менә әле яңарак кына менә быел 2014 елга эш планнарын сораган идек. Кайбер районнардан теге 3-4 биттә теге 1 елга гына теге эш планнарын без карайбыз, без тез карайлы. Буларның теге безнең республика оешмасыннан да активрак күбрәк теге эшләрне алып барар икән дип без шатланып теге карайбыз. İçtimai оешманың гайрәте шундай инде аның активы булса, яшәү урынында, şirketlerde, коллективларда үзенең бүлекчәләре, активистлары булса, ул тормыш бара, чөнки içtimai оешманың аның бушка милләткә бирәткән энергиясе бар. Димәк, бу мәсьәләдә Башкортстанның, гомумән һәм бигрәк тә сезнең оешманың балансы һәм ресурслары бар. Шулай әйтеп китәргә була, менә сез әйттегез, бездә оешмалар күп. Безнең менә моннан берничә ел элек Башкортстан татарлары оешмалары берлеге төзелгән иде. Безнең шушы берлекнең рәисе элек Бигнов Рамил иде. Хәзер Милли мәдәният мөхтәриятының рәисе Рима Утяшева җитәкли. Менә әле яңарак кына без җыелган идек. Шунда үзебезнең теге төрле оешмаларның теге эш планнарын, ниләрен карап, безнең шушы көчле дип әйтергә була, теге зур оешмалар бездә шул 3 шул Милли мәдәни мөхтәрият, Башкортстан татарлары конгрессы һәм менә яңарак кына барлыкка килгән Берлек дигән татар милли оешмасы. Шулай ук актив эшли бездә хатын-кызлар оешмасы, алар бездә 2, Аккалфак дигән һәм Сахиб Җамал дигән теге татар хатын-кызлар оешмасы. Менә әзрәк яңарак кына ул безнең сүлпәнәйгән, хәтта юридик яктан ул ябылган иде, Азатлык татар яшьләре берлеге. Менә әле без аны яңадан гына тургыздык, яңадан теркәттек һәм менә ул да алай берсе актив эшләй башлар дип. То есть төрле оешмалар бар. Инде менә бу абруйлы оешмалар, милли мәдәни мөхтәрият берлеге, Башкортстан татарлары оешмаларының берлеге аралашасызмы? Сез бит инде парламентта да бергә утырасыз, Римма Утяшева белән. Башкалар белән дә булай каршылыклар юкмы? Бергәләп бер чара үткәрә аласыз? Безнең бүлешергә бер нәрсә бездә юк. Безнең бөтен теге милли оешмаларның теге төп бурычлары үзебезнең милләткә, халыкка хезмәт итү. Шуңа күрә безгә бүлешергә әйбер юк. Булай менә төрле оешмаларның, мәсәлән, милли мәдәни мөхтәриятның аның үзенең мөмкинлекләре бар. Чөнки аларга дәүләт тарафыннан да төрле грантлар алу уңайлырак. Мәсәлән, алар безнең шул юнәлештә эшли. Менә Башкортстан татарлары конгрессы, менә әйтеп киттек, без күбрәк райондагы шул районнар белән эшлибез, чөнки ул безнең электән үк бар иде һәрбер районда бүлекчәләр. Шуңа күрә шул районнар белән иң актив эшләй торган оешмаларыбыз шушы конгресс. Хатын-кызлар оешмасының үзләренең эш юнәлешләре бар. Шуңа күрә без бер-беребез белән теге бүлешмәбез, киресенчә бер-беребезгә ярдәм итәргә тырышып эшлибез. Һәм соңгы сорау, татар конгрессы белән хезмәттәшлек итәсезме? Инде оешманың исеме бит копия дияргә була. Контактлар бармы? Юк, ул копия гына түгел. Без Башкортстан татарлары конгрессын ул теге Сез әгъзасы бит инде. Без аны төзегәндә дә шушы аның Башкортстандагы бүлекчәсе кебек итеп теге төзедек тә инде. Шуңа күрә без актив катнашабыз. Менә теге күп кенә бөтен дөнья татар конгрессы чаралар үткәрә. Аларның чараларында актив катнашырга тырышабыз. Менә әле яңарак кына вот теге эшкуарлар
белән нигә без зур төркем бардык. Менә хатын-кызлар оешмасы бар, ул конгресс ярдәмендә булды. Монда да безнең теге конгресс катнашты. Шуңа күрә бөтен татар конгрессы үткәргән һәрбер оешма, һәрбер чарада да актив катнашырга тырышабыз. Уңышлар телибез сезгә. Сез Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының дөнья студиясендә Башкортстан татарлары конгрессының рәисе, Башкортстан дәүләт җыелышы депутаты Заһир Хәкимов белән әңгәмәне карадыгыз. Уңышлар телибез.